Кадр достар, вакыт калсагында язмыштар сылбыры һәм безнең бүген студияла данлыклы, шанлы беренче һәм интернет мәктәптең легендар укучылары, шәхестәр, хәйрле кис, хуш килдегез. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал кортындай әние еямын. Еямын да янлы әнилардан хуш етле бер кәрәк коям. Шуга ала мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла. Кәм күрер уны, тик кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле. Унан башка минең илем юк. Илен һәймәт кенә, телен һәймәт. Иле юктың гына, теле юк. Әсәм теле миңа әсәсән теле. Унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың кеше булырга ла хакы юк. Был уку йорты ысын мәгънәһендә белем һарае. Ул 7 тиштә ел худымында милли кадрдар әзерләү үзәге булып тора. Монда меңәрләгән егет һәм кыз олы тормышка фатиха алган. Бик күп укучылар күренекле эшмәкәрләр булып танылып, Башкортстанның һәм Рәсәйнең социаль-икътисади һәм рухи мәдәни үсешенә үзләренең лаеклы өлешен индерә. Ихлас кутлайым, укытучыларга еңел булмаган эшләрендә яңадан-яңа уңышлар һәм кызыклы идеялар, укучыларга өлгәшелгән билдәләр менән генә сикләнмәенчә ныгышмалы алга баруларын теләйм. Ошо хукуклангыч белем усагында укучылар олы тормышка рухи яктан үсешкән, физик яһәттән сыныккан кыю кешеләр, ватаныбызның ысын патриотлары булып аякка бассын. Әлбиттә, без әйдәгез очрашуды безнең легендар укытучыбыз, күптәрдә олы тормыш юлына озаткан Башкортстанның аткадаган укытучысы Алма Сәлмановна Кылдәүләтова менән таныштырып үтәйек. Алма Сәлмановна Әлбиттә, һәр кемнең күңел түрендә, йөрәгендә үзенең интернаты. Бuna агыштар, истәлектәр, юкныулар һәм бүгенге эшне мөгән башлап киләләр. Алма Сәлмановнан таныймы бездә, юкмы? Бөтәгезне дә таныйм. Онытылмаган. Һез үзегез безнең өчен тарих. Һезгә карап укынабыз һәм һезне бүген без кабул итәбез. Бuna белем алиһе асыш, табыш безнең тормышта. Ничек үзегезне шаһатлап калдыгыз? Аяк акыллы, зиһенле, хыллы, нәзакәтле, мәдәниятле, әдәпле булып. Буны сирр нимәлә? Интернетка бәйлеме? Интернет кына түгелдер. Безнең әниебез Янсура районының Байыш авылында яшәнек бит инде тәүге сорда укышу сорында. Уга тиклем дә шунда яшәнек инде ул безгә кешегә карата игътибарлы булыгыз. Бер вакытта ла кешегә авыр һүз әйтмәгез. Кешенең күңелен кыймагыз. Кешенең күңелен кыйһагыз, үзегезгә шул кире кайта дип өйрәтә торган. Әниемнең тәрбияһе ул безнең өчен закон була торган, ул бер һүз әйтә икән, без аның эргәһендә йөгереп йөрибез. Һәм ошо канундар гомер буе алып килә бүгендә, алтын кыйммәттәр. Сырып, мен һезгә карайм да мин рәхмәт итәм. Мин үстәгәндә архивта караган вакытта нинди кадрдар барлы һеҙҙең тырышлык, һеҙҙең хиҙмәткәрлек эшләнгән. Унда алтын дәүер безнең интернеттан. Халыктың киләсәген уйлаган кешеләр Өфөлә башҡорт балалары өсөн мәктәп, артабан интернат асыуҙы юллай башлай. Уларҙың береһе Башҡортостан халыҡ мәғарифы халыҡ комиссары Сәғит Әлибаев була. РСФСР Халык комиссариаты Советының 1944 елдың 25 мартындағы 291 карары нигеҙендә Өфөнөң 9-нчы башҡорт мәктәбе янында башҡорт балалар өсөн интернат төҙөлә. Ул дәүләт тарафынан тулы тәэмин ителгән 200 балалык пансион була. Тәүге йылдарда был мәктәптә Өфө балалары гына укыһа, 44 йылдан башлап төрлө райондардан аталары фронтта һәлак булган балалар килә башлай. Был дәүрдә мәктәпкә Кәли Сәйит улы Тереголов, унан һуң Юзефа Матвеевна Әшрәпова етәкселек итә. Безгә шундай хәбәр килеп итә, гимназияның интернаттың юбилее яки байрам.
Мәсәлән, андагы уңышлы походтар, уңышлы шундый концерт номерлары, укытучылар без йөгереп бара торгайнык инде. Мин хәтта һуңгы вакытта легендар укытучылар дигән бер цикл башлагайным. Онда укытучылар да янда, Мәхтүмә Исламовнар, вәзишләр ва тәрбиячләр киләләр дә һиләйләр. Менә рәхмәт инде Фәридә Әхмәдиевнага. Бәхтияровага ул инде бөтәһендә өйрәп әйдәп әпкилә торган ине. Минең интернатым. Минең интернатым дип әйтә алам, чөнки мин анда 2 зур укытучымды таптым. Хәтта шул 2 кешене, 2 шәхесте табыр өчен генә миңа интернатта укырга кирәк булган. Асыл сүзләр. Шул 2 кеше, бере Рауф Газизович Каримов һәм әлбәттә Фәрзәнә Фәйзиевна Абдуллина. Менә без укыган дәврдә күгәрсеннәр бик күбенә. Шулай бит? Рәүфә. Кайдан килә бына ошо тура укма күгәрсеннәр бер интернатка? Безнең Күгәрсендең районының ардаклы кешеләре Урал Насырович Бакиров, Муртаза Балычтың ярдәмчесе булып эшләгән озак еллары, ул Күгәрсен районыннан безнең минем укуым, минем килүемә инде интернатка бу картайма менән бәйле, картайым һин интернатка барырга тиешсең, кеше булырга тиешсең, шулай дип әйтә торганнар иде. Аның васыяты менән мин интернатка килеп укый башланым. Минең менән бергә килдер безнең авылдан Абдрахим Сәлимиян Галимиян, безнең тугандар, игезәктәр, Курайда уйный торганнар, гитара уйныйлар, саңгысылар, йөгерүчеләр. Егетләр бик матур, артларыннан кызлар ияр бирә торганнар. Абдрахим Фраил, Самат Каразбаев безнең райондагы Моракта эшләй, бик күп кешеләр. Безнең хәзерге директор интернатның гимназияның директоры тоже Салихов Илнур. Безнең Күгәрсен районына егете. Быга тиклем булган Альфир Гайсин, Күгәрсен районына егете, бик хагынып, интернатты хагынып, искә ала балаларды нык яраткан кеше бит буны. Күгәрсендәр оялаган. Башта мәктәп хәзерге Чернышевский урамындагы 17-нче мәктәп бинаһында, адак социалистик урамындагы 7-нче йортта, Хуңгара Красин урамындагы 33-нче йортта урынлаша. Был күсенеп йөрүдәр укыту эшләренә нык-масаулаһала. Яшь дәртле коллектив башкорт балаларына белем бирүдән башканы белмәй эшләй бирә. Укытучылар мәктәп-интернаттың төп традицияларын яхшы уку, югары белем алырга омтылу, уйдара тугандар са якын булуды тәрбияләргә тырыша. Бүген дә ветеран укытучылар мәктәп-интернат һәм укучылары менән горурланып яшәй. Дәүләкәтләрен олар укый торганда бер династия Зариповтар, бер династия эшләй бит инде. Һәр бер тирлек алтын медальгә беткән дилара. Менә һезнең мөхәббәт кайдан килә, һезнең гаиләне Зариповтардан Мәккә авылыннан. Династия дигәндә менә безнең гаиләлә 7 бала тәрбияләнһә, шуларның 6-һы ошо интернат мәктәптә белем алды. Асылап та без интернат укытучыларының бөтә тәрбиячеләренә, укытучыларына шул тиклем рәхмәтлебез, чөнки инәй менән әтием инде безгә әйтләр, әгәр ул безнең өчен шул тиклем мәртәбә булды. Мәсәлән, без интернатка барыр өчен нимәдер эшләргә кирәк, чөнки сиратта кемдер тора интернатка барырга. Менә мәсәлән, миңа интернатка барыр өчен бөтә мәктәп участокларда утап сыгырга туры килде, чөнки без авылда да мәктәптә яхшы укый торгайнык, бездә ибәргәләре килмәне. Әмма безнең барып, ошо интернаттың менә интернатташтар ул шул тиклем дустар, шул тиклем бер-беренә ярдәмчылдар дип әйтләр бит инде. Апай, агайдарымның шул тиклем хокланып һөйләгәннәренә ишетеп үткәстен, мин әлбәттә унда укырга теләнем. Барам тинең. Әлбәттә барам тинем һәм үз максатыма өлгәштем. Моңлы, уйлы гамле найлагай. Менә һезнең йөрәктә интернат нимә ул? Ни өчен бу мәктәп? Мөгән дә мушка рәхмәт әйтәгездер. Әлбәттә, мин Әбиәлил районынан, Әбиәлилдән без бала сакта республика кимәлендә балалар өчен газет, журналдар сыга бит. Башкортстан пионеры, Башкортстан пионеры журналы. Анда һәрбер ханында тиерлек интернат турында мәгълүмат бирелә торган. Укыганда, шул мәктәпкә барып укыйны. Анда ниндәй тормыштыр инде, анда шундай һәйбәттер инде дип хыялланып килеп эләктем мин. Барыбер тарихы бар, кызык кына тарихы. Һөйләп китәгез. Һөйләргә кирәк булыр микән?
тағын шуны қабатлайым, ілігірек, біз баласақта екі министрліктен, бұл культура министрлігі һәм мағариф министрлігінен вәкілдер райондар бойлап жүріп, талантлы балаларды қарап, тыңлап, аларды қырға, үстірге деген мақсат менен үйрейдер. Міне шул өз күшінен тұрған комиссия біздің ауылға келділі, сәхнеге сығарып, кім ерлай, кім бейей. 7-ші класты өткен бала, мен әлбетте тартыну бар. Әмі ләкин мына шул бір түрлі ниндейдір күз мені етәріп сәхнеге сығарып, бейіп евердім, малай, деген бала. Әмекеді ерлап ерген Жоқ, бейусі деп. Сақыру күтігіт бірінші сәхнелі интернатқа сақыру келер деп комиссия кетті. Күтәбіт, жоқ, сентябр бүтіп бара қадыр. Анан атайым мәрхум, әйді өйдебет барайық әлі деп мені үфіге алып келді. Самолет менен әлігінгі автовокзал орнында болған аэропортқа келіп төшіп, интернатқа барып, келдегі мені бәтеді көптен күтәбет. Сақыру үйергейнік, сақыру болманылар. Мені шылай деп келіп, мен електім. 9-10 класты интернатта оқу бәқті меңе тейді. Елек интернатты беріттік бетінде. Әменің сыныпташтарым 60-шы жылда тәуге башлап, ана шол Российский урамында орынлашқан өнінің бинағына көскәс, алар келіп бірінші ол бинала оқыған балалар ине, менің сыныпташтарым. Ол вақытта несік алар анда ойышып, яшап кетудерін, адап мен ешетіп, қалбеда тұрғайны. Сүнкі ол бетінде шақсы үрттар, ұртағына келіп отырған бинала, дейіндейдір балалар келіп мұнда нешлерге тейіш алар. Городской деп етебіз. Қала балалар мына былай тұрып, күнде күрәш, күнде партизан ұғышы, күнде әйі, мына шундай нейдерді бала саға ұқы өдерін орнына қойып, сынығып, тұрмыш өктен өттілер. Әйі тәуге айда қаттағында ғылда болмаған еші корпустарында, алар колонкаға еуынырған, еге үйіріп, мына шуайтып ешіп алып кеткендер менің сыныпташтарым. Интернатқа келдім 46-шы жылда. Интернат білән мен бірге өстім, өдім. Мене эшләве интернатта бик оҡшап китте, шуңар күрә мен башка бер мәктәпкә күс турында уйламаным. Чөнки миңә башҡорт балаларының рус теленә мөғәләмәһе оҡшаны. Мин рус теле уҡытыусыһы булып килдем. Уларҙың тырышлығы, уларның белергә теләүҙәре, улар көн һайын 10-15-20 һүҙ ятлай торғайнылар. 40-50 йылларда уларның һүҙлек запастары әҙ була торғайны. Уларның шушындай уҡыуға дәртлеләрен күреп, мин улар менән дәрестән тыш бик күп эшләйнем. Түңәрәктәр алып барайны мин, драматический түңәрәктәр, бию түңәрәкләре. Онан просто ҡалып, улар белән мин күңелле, үҙемә оҡшаған китаптар уҡый торғайным. Шиғырҙар, тәсүирле уҡыу дәрестәре үткәрә торғайным. Дәрестәрҙә мин менә ошо тасвир уҡыуға бик ҙур әһәмиәт биргәнмендер. Минем 13-тән ашу уҡыусым артист булды. Башҡорт балаларының сәнғәткә бик тиҙ сәнғәт аша мөмкин йәлеп итәргә мөмкинлеген белгәс, мин дәрестә бик күп сәнғәт әҫәрҙәре ҡуллана торғайным. Мәсет районы, Борис Митхатович, ҡайҙа ята ул? Алыҫта. Ана Борис деген егет килә Өфөгә, бармы Свердловскийға. Бына кемдән ишетте икән ошо интернат турында ул? Мен интернат турында ишеткәнем дә булманы. Әйткәндә, Төньяҡ көнсығыш битендә бер нәмә белмәйҙәр. Төньяҡ көнсығыш ул ваҡытта туры юлда булмай торғайны, автобус юлдары, машина юлдары, без поезд менән йөрөй торғайны, ҡанан. Туры юл Свердловскийға ул заман эшләй бит инде. Ул яҡҡа туры юл була торғайны, беҙҙең Өфө яғына туры юлдар булмай торғайны. Мине бабайым алып келді, мұнда елда қайта тұрғайны Өфө қалаһынан отпускаға, һуғыш ветераны. Шул теге үҙенең һөйләшеүләре менән нисектер асыҡлағандай инде. Улым тип һорай инде, нисек уҡыйһың, инде оценкаларың тип, шунан
Авылда теге отличник булып укып йөргәсендә. Әйдә улай булгас, ягъни Кеше булырһың, әдәм булырһың, китте Өфөгә. Мине Өфөгә алып барам дип, анда бик һәйбәт мәктәп бар дип. Шулай дип булып мине алып килде. Үзе юллап йөренә ул, Арануга барып, мәктәпкә апарып, шуннан инде оценкалар һәйбәт булгач, мине теге конкурс белән булдым икән ул вакытта, итләмәйем дә, шул көнне салдылар. Ул алып килделәр, шул урынлаштырып, мына шул беренче тәэсириятәре шул инде. Тәүлеге башта, конечно, теге вагыны вакытлары күп. Шуннан инде әкренләп, кына сагабыз, капка төбенә торып, карайбыз анда. Кемдер илап та алалар. Бөтенесен үткән сынапта. Килгәнегездә инде. Мен 6 класска килгән. Сабый гына. 6 класска килгән, 75 елда. Илап торган сактарда булгандыр инде. Нисек кайтмый түзегез шул сакта? Капка төпләрендә тора торган. Ну, кайтырга бер яктан ерак, икенче яктан расход бит инде теге. Шуннан теге үзеңә мәсьәлә куяһың инде, төзер кирәк дип. Төзер кирәк дип. Максат куя белү Максат куяһың. Җаваплылык. Җаваплылык куяһың. Ну, күп тә үтмәне, менә беренче каникул, икенче каникуллар үтү менән инде адактан уже Өфөгә тарта. Каникуллар бөтә. Хәзер Өфө хагындыра, интернет хагындыра. Өфө хагындыра, интернет хагындыра. Яйгы одан каникулларда инде түзеп булмай. Тиҙерәк барырга инде мәктәпкә дип көтөп алаһың.
Бына ауылдан келген білеккей генә қап-қара балалар, кімдір қары, кімдір қара, білім кемелі түрлісі, тәрбие әдәбі түрлісі. Бына осы балаларды туплап, осы ұры сөбіштерді несік ақышқа ерендірек әлмесіңлер бұна? Қиын болды ма? Несік түзі келеді? Ол қиын болмағандыр ол. Бірді мен әлі қатырға түшіре башылағым, ол бірді қиын болмағандыр деп ойлайым. Çünkü mene ballarda kabul etken vakitte 5-siga kelelер bit endi köbüne. 6-siga уже üstep kabul eteler endi уже. 5-siga kelgen balalar bit endi alar bütühle qap-qara. Yey günü quyoshda yurib, yonib, qap-qara bolup kelip oltiralar bit endi. Şol balalarda kabul etken terbiyesiler Мына менің Гүлкөй апайыманда бит енді. Ол қабыл еткен вақытында балаларды ең матур балалар менге әлекке. Мына қыздарды қаралы нендей матурдар алар. Мына егеттерді қаралы нендей матурдар алар. Мына ол келген баланы мұхаббет менен қаршы алу, тәрбиесі үшін закон тебе тәмді яңыш болмайдар. Енден мұғайын. Анастойна шол балалар ауылдан келді Hine kiyim bire başlaylar. Ол kiyimlerden küldekler kızlar için ye uzun, ye ki bik kiyin. Kay vakitte yavrun ala tora kelmey bitinde. Şol küldeklerdi masterskoya kerip terbiyesiler maturlap tigip yanından kider yağın karı turganlarını. Onun üstüne ülken klas okusuların Яңа келген класстарға беркетіп қоялар. Шул үлкен класс оқушылары өздері шыфқа алған балалардың киімдерін тұры әрәтлеп, матур етіп киіндіре тұрғанлар. Шул 1-2 атына өтуге киімдер де бик матур тұра, әр бірінде. Шунан онтығы қайы бірі бетінде бик оқырға әлеті болмағала, ынталашып тұрған балалар келелерінен. Бірінші серік енді ол абышыны көз яшы білен өтейінді. Балалар дәрісте отыра, елап олтыралар. Алардан елағанына қарап, енді елайын бетінде, сүнкі мұнау бәппелікке баланы ғайленен айырып, Ебергес, ол ненде йөрек менен ебергендер. Бизге кабат алып әсә. Әмма керек, кеше булырга керек. Оқытырга керек бит инде баланы. Менә ошо балалар беренче серик үттенене, икенче сериккә килгән вакытта һәр бире ялмаешып карап утыра. Бүтүнләй икенче кайф аларда. Менә именно укырга килгән балалар икән дип финалларда кабул итә башлайм. Беренче мәктәп интернатта сын мәгънәһендә үз эшенең маһире булган математиктар эшләнә. 60-нчы елларда ук төгәл фәннәрне тәрән укыту яйга һалынды. Зифа Нурый кызы Уразимбетова, Мәйсәрә Сәләх кызы Әхтәмова, Зифа Куддус кызы Әхтәмова укыткан балалар техник вузларга әзер абитуриенттар ине. Бүтән республиканың һәр бер өлкәһендә, менә Өфөнең һәр бер өлкәһендә эшләгән безнең укучылар бик күп. Бына бүтән өлкәләрдә без кадрдар бирә алдык дип исәпләйм элек. Бына хәзердә шул талаптарга гимназия булгас бигрәк тә инде ул җавап бирерләр дип уйлайбыз. Без шуңа ышанабыз инде. Максат куя белү. Бик матур асыл фикер. Максат куелган картайым тарафынан шуңа илап бахала нигә мендәргә капланып илап бахала тырышып тырмашып укып беттек и һәм мин аңлайм нефть институтына керүе авылдан авыр булыр иде. Әлбәттә. Авылда минең бик әйбәт математик укытучысы Нуримал Абулгасимовна була торгайны. Шуның ярдәмендә мин әйбәт беләйне математиканы монда килгәс Мәйсәрә Сәләхетдиновна ул бик абруйлы, бик оста укытучысы була торгайны. Талапсан, карашы ниде була торгайны. Мин аның бер ярдәмчесе һәммәк була торгайным класста, чөнки безнең авылдарда математика укуы бик әйбәттән түгел иде, дөресен генә әйткәндә. Мин ысынтыла бөтәһенә берничә кызларга экзаменда беренче вариантты, икенче вариантты эшләп биреп күрсәтә торгайм. Чөнки безнең кызлар күбесе гуманитарий була торгайлар. Мин нык гаилә балаһы. Нык килгәс, интернатка мин даже бер
беренче сиректә дә кеше менән аралашмай да торгайным, кырыт була торгайным. Шуңа мен Алмаз Сальмановна иң беренче мине әсәй кебек булып китте, чөнки ул әсәймә лә охшаптыр иншәдер. И аның Рәүфә дип матурына әйтеп, һаман да колагымда яңгыраптыр, Рәүфә дип матурына әйтү, шу хәтлем якын була торган. Мәсәлән, dur рәхмәт. Шу хәтлем менә интернатка ябышып укырга калуыңда шуның кебек Алмаз Сальмановна, Дамир Гузаирович, Мәсәрә Сәләхетдиновна, Дамира Зайнулловна химия мине генә мактап тора торган, миңа охшай торган. Калуымда ташлап кайтып китмәвендә ана шул укытучыларның ярдәме менән. Чөнки минем белән бергә килгән ике кыз кайтып киттеләр. Кайны ашарга әйтмәне, кайны хагынам дип кайтып китте. Ашарга әйтмәү мине аптыраттырды, чөнки мин ярата торган безнең интернатта бешергәннәр. Особенно икенче завтрак немсек була. Шуны кисель, каймак, булка шуларны ярата торган. Ашкан дежур булган сактан инде хөррият батырган. Кигәстә сразу килограмм химереп киттек. Киемде бирүгә кигәндә мин хәтеремә төште, миңа пальто бирделәр. Ә мин нәдек одым була торгайным. И шундай пальтоның еңе шулай. Мә күзлек. Күзлек. Мин шуһатлым хәзер уйлап утырам да килбәтһез булып йөргәнемдер дип бакырган булу. Кытка пальто кыткайны булып. Рәүфә шулай әйтеп бит хорысы беш әйләнгән аккошка. Менә шуның асыл мисал утыра. Дуслык, бер-береңә игътибарлы булу, аралашу, спорт менән нык дус булу, хау булу, сәламәт булу һәм әлбәттә туган әдәбиятка, туган мөхиткә, туган ергә һөю тәрбияләү, шулар кала менә кеше итеп тәрбияләү, йылылык тәрбияләү. Әмма ләкин менә күптәр әйтә, интернатта үскән балалар юаш балалар, баднатсыз балалар, әрәдә түгелдер. Борис Митхатович, ни өсөн юаш кына малайдар булып китә шундай прокурор дәрәҗәһенә, юрист булалар. Кемнең йогынтыгы, кем ир тәрбияһе бирде бунда? Ир тәрбияһе үзебез ирҙәр арасында үткәс, бер бүлмәлә бит инде яшәйбез. Ул заманда шулай бит, казарма. 20-га якын егет. Бәлки генә армия. Бер армия, бер-береңдә бит инде күреп, бер-берең менән аралашып, бер ирҙәр гаиләһендә үскәс, икенсе төрлө карашлар дөньяга ала. Шуңа икенсенә мин әйтермен, бездә юаш итеп үстермәнеләр. Ул бер яктан бездә булды бит инде теге. Юаш түгел, менә эски әдәп тәрбия көсте бар интернаттарда. Бар. Аныһы бар. Икенче яктан безнең бит инде физик яктан да, белем ягынан да көсле үсешләр булгач, шушы мәктәптә алган үсешләр булгач инде адактан менә профессиялы шул нык ярдәм итә торгайны, эшләп алып китүе еңелрәк. Бездә бит инде ул самодисциплина дигән әйбер бар. Кругозор бит инде бездә бер тәүге килү менән башлана. Тәүге килү менән башлана нисек инде? Һәр төрле районнардан кеше килә, төрле белем, төрле кимәлдә бит. Төрле характерлы кешеләр, төрле районнардан, төрле табигатьтән, төрле гаиләнән, шуңа шул төрле һөйләшүдә. И менә шул кругозор. Иң мөһим төрле холык, шуларны менә килү менән алаһың. Теге губка һәммәк дип әйтәләр бит инде, хорып алаһың да, и шуннан укып сыккан сакта бер кимәлгә кереп сыгаһың бит инде. Инде уже бер гаилә булып, армияда хезмәт иттек, менә без ул армияда хезмәт итү безгә күпкә еңелрәк, башка кешеләргә караганда, особенно город балаларына караганда, безнең армияда хезмәт итү Biz en kötüsü, en sosu, en yılgır, en kötüsü bulduk. Ben öldüm benim mesela. Yabık kına bulhak da, hem en kötüsü biledik. Иртәсәк буран без сыгабыз диде. Зарядка. Инде генә погода булһа, безнең ниндидер кырын эш уйларга, ниндидер насар эшкә вакыт булмый торган, безнең вакытты шул тиклем дөрес оештыра өйрәттеләр. Менә кайбер берәүләр харайдар, һин шул китапты укыдыңмы, шул фильмда карадыңмы диләр. Ә без шул менә мин укыган заманда, ягъни син укыган заманда, безнең мәктәпкә кемдер генә килмәне. Кайсын Кулиев, Чингис Айтматов, Сергей Михалков, Әнгамат Набаев, Мостай Кәрим, Захир Исмәгыйлов. Без улар белән тире итеп аралаша идек. Без уларга бәлки генә балалар булһак та, һораудар бирәбез, алар җавап бирә. Без тиреле һөйләшеп, уларны күреп үстек. Мин бер тавыш, булалга мине, хуш еҫе. Сәсәм бер тел, булалга мине. Ер төсө. Һеҙ бармай да күрер инегеҙ бөтә күркен башҡорт иленең
бар байлыгын халкым күңеленең, бар хикмәтен әсәм теленең. Күрер, белер, тояр инегез һәр, бөеклеген кискәй халкымдың. Әле достар, һезнең алдыгызда шуны әйтер өчен калкындым. Yıllar bizim beydiğinin, yugurayının, sanglaşuğun, akrobatika, ansambılda, matematika, neyse yugurayın. Profesyonel yok. Spor zalda yugura, ona kadar bunda Хаман югер. hamman yugurayın. Туктай булмай. Бир иртән шайтып Кашиф Атыгычтың теге иртәнге күнекмәләреннән башлайык һәм Рәф Газизовичтың битне бездә бите кала һәм республика конкурсларында ярышларында артта калырга тиеш түгел дип бите ярышларда катнаштык. Ә менә һәр 9 майда үткәрелә торган эстафеталар безнең интернат мәктәп бер касанда үзенең алдыңгылыгын бирмәләр. 9 май, үзе традиция бит. Традиция. Ул традициялар менә бүген дә һаман да бара һәм һаман да безнең традицияларда дәвам итә безнең интернатта. Шулай bizning zamanda Рәфәбитне беренче тапкыр булды. Үз идаралык көне. Укучылар үзләре директор, укытучысы. Шулай бездән башында бит ул. Валиев заманында Дилара директор булды, Рәфә математик укытучысы, мин дә математик укытучысы булдым. Химияны укытты. Химияны укытты. Буның файдасы бүген нимәләр икән моны уйлап караганда? Бәлки менә шунда как раз безгә беренче лидер итәксе булырга беренче адым эшләгән. Менә бүген дә Кремль ошык сәясәт алып бара бит инде. Безгә бит инде бик көчле директорлар вакытында усал да шул вакытта етти дә шул вакытта балаларды яратучы директорлар Риф Зарипович Хамидуллин һәм Валиев Ильяс Иштуганчы заманда укырга насип булды. Һәм безгә хәтерләйһеңме, Янис Валиев Ильяс Иштуганчы әйтте: "Һез гел әдәргә өйрәнгәнһегез. Әйдәгез әле балалар бына идаралык көндә кемегедер укытучысы, кемегедер тәрбиясе, кемегедер директор булырга тиеш дине. Мәктәптә беркем дә юк, укучылар юк. Беркем дә юк. Хәтерләйһегез Малма Салмановна. Һәм бу хуҗа мәктәптә. Мәсәлән, яхшы математиканы белгән укучылар математиканы алып барды. Кемдер гуманитар фәннәрен яхшы белде, улар шул фәннәрдә алып барды. Менә мәсәлән, миңа директор вазифасын аткарга туры килде. Бик етти кыл була торган. Шул вакытта Алма Салмановна беләгезме? Ник касык вазиф итә торган. Укытучыларның ни тиклем җаваплы һәм етти икәнен мин шунда аңладым. Асыллап та бына безне шул тиклем яхшы укытучылар укыткан, хатта менә олы тормыш юлына нисек без менә шансы атлап барабыз, менә шул безне хатта менә директор итергә куркмагандар, укытучылар итергә куркмагандар. Шанс булган. Һәм менә шул вакытта күп безнең интернат мәктәптә күп профильле юнәлештәр барлыкка килде. Хатта менә күп югары уку йортлары менән безнең килешүләр төзелде һәм без интернат мәктәпте тамамлаганда, менә мин мәсәлән шәхсән авиация һәм нефть институты ул вакытта студенты булгайным. Безгә фән докторлары килеп белем бирде, фән кандидаттары килеп белем бирде. Ул бит инде димәк без шанслы. Һәм иң беренче өфөләргә иң зур, иң язандырган ОБМ кабинеты безнең интернат мәктәптә ине һәм Белоруссия Казанки мәктәбендә инде, Удмуртия мәктәптә бөтен Русия буйлап караһаң. Бер компьютер бер класста билеп тора торган. Найлагай. Менә әйтик бит инде һөнәргә юнәлеш. Укытучының абруе. Менә һәм моңлы кеше, ярсы кеше. Булагы табиб медицина. Кем әйтте бар шунда һәм кемдер риза булманы. Һезнең сәнгатькә китмәүгә. Булдымы шундай дәгъва? Мәктәптә бөткән вакытта андай уй булманы. Мен нисектер медицина институтына барырга дигән уй булды. Һәм минең класс итәксем был уйымды әлбиттә хупланы. Әлбиттә, һине характерың белән Наил медицина институтына барырга кирәк. Ул Амина Пайзаганшина, Амина Куранова. Класс итәксе һәм сыккас безнең класстан 5 кеше медицина институтына индек. Без 3 класс тамамладык, 3 А, Б, В классы. Һәммәһе 9 кеше медицина институтына инде.
Әмма ул направление юллама белән сит калаларга китүчеләр күп булды. Мәскәү, Петербург, Омск баягы минең классташым Галиммен турында Алмапай менән һөйләшеп ултырдык. Алмапайдан кустыһы менән бергә бер парта артында ултырып укыдык. Улар Омскига 2 егет киттеләр автодорожный институтка. Аны бүтүп кайтып, Галиммен Ишимбайда эшләне, анан кабинет министровта, шул транспортный отделда урынбасар булып эшләп, һәр беребез менә шундай. Һәр беребез класста югары уку йорттан биткән, югары уку йортына безнең 95% безнең класстан гына инеп югары белемле булып сыктылар. Баянгы һәдин династия дигән худга кушылып, минең иптәшем дә, минең классташым. Ул Архангел районынан Тәслимә. Теге Ялашалар дигәнгә аптырай торгайным. Был теге күрше Абдан авылына 6 километр йөреп укып, ул көзме, язмы, кышмы, 2 елганы шул исәптән теге исәр иньяр елгаһын сыгырга кирәк. Шул әйтеп этләнеп йөреп укып 7нче класска килеп, нишләп елайлар икән булар? Миңа рәхәт булды. Мине рәхәтләр укыдым. Буларның илаганына аптырай торгайным ти. Минең кебек 2 елга кисеп укалар. Берәүнең дә илагы килмәтен дип шулай дип көлә. Мин әллә менә интернатка еш барам. Ысынлап та унда күңелле, унда тормыш гөрләп тора. Һагындыра, әлбәттә һагындыра. Һагындырып киткәндә әйтәм, без классташтар белән осрашып алабыз, һөйләшеп алабыз. Аллага шөкер, менә хәзер укытучылар менән дә еш кына осрашабыз, һабантуйдар үткәрәбез, осрашулар үткәрәбез, шул вакытта осрашып, һөйләшеп утырып алды, ниһәң рәхәт булып китә. Әлбәттә, интернатым, парканатым дигән һүзләр ул яңгыраклы һүзләр түгел, сөнки менә безнең гаиләнең 6 бала укыны һәм берһелә тормыш юлында югалып калманы. Һәр 6 медалга беткән Зариповтар. Әйе. Улай гына түгел, менә мин үземнең ошо һагынып инде интернатты, үземнең киндә улым Азамат шунда укуын дәвам итә. Ул шулай ук менә мин нимә эшләгән, ул шул шөгыльләрдә дәвам итә. Ул бии, йырлай. Аккыз ансамбльнең бейүсеһе, солисты. Әлбәттә. Мин нимә әйтәһем килә? Әлбәттә, ул вакытта менә хәзерге кебек экзамендар тапшырып, конкурс менән алынмайлар иде. Теге күп балалы гаиләләрдән, кайда ятим балаларды районнардан йыеп итәләр, ебәрәләр иде. Әлбәттә, алар төрле уку кимәле төрлесе. Мин классташтарым һөйләү буенча, үземнең дә шулай инде. Авыл мәктәбе битеп килгәс, тәүге диктанттарда һинең язган ниһең юк, үдең тик кызыл дип һөйләйдер. Анда ацынга куйырлык түгел. Менә шул балаларды теге кайныһы алтын медаль, кайныһы көмеш медаль кимәленә yetkirib 4 ел, 3 ел эчендә
тәрбиелеп, оқытып, дөрес юлга бастырып сыгарган укытучылар, ул вакытта мен аларга һаман да хайран калам. Ул укытучыларды, ул яңа мәктәпкә йыюсы, ул вакыттагы директор Дөхәт Хәлимеш Аслаев. Аның урынбасары Муфаззар Фагызович, өлкән тәрбиясе Кашиф Атыхович Мухамедянов, алар менә мәктәпте тотып, мәктәпте менә ниндәй булырга тиеш, менә шул зур кимәлгә yetkirib, киләһе буынга тапшыручылар. Укытучылар менә таң тишеге дип әйтәбез инде менә без. Таңдан киелеп, ул без йокларга ятабыз, укытучылар һаман анда, һине өстәмә дәрес, әйтеп, эшләп, тырыштырып, менә ниндәй аларда, ниндәй талапсанлык, нидәр булган. Тиздән битендә интернаттың юбилейы. Әзерлек, нисек балакасын буласак, һәм менә шул хакта нинди зур байрам, кемдерди берләштерәсәк ул, кемдер алып килсәк, Сәрүр апай, һез хәбәрдармы? Борис Митхатов, шәйдәге битәгедә, шул турыда. Без хәтерләйм, 40 еллыгына нидә йылдык көмәкләшеп синтез-спирт һарайында күңелле булды. Бездә беренче тапкыр шулай әзрәккән аякка басып эшләй башлаган, укып беткәнгә бер дисәгән ел үткән бит инде классташтар белән адактан. Хәзер без дә классташтар белән йылыштык 20 менән ашы кеше булып киттек. Шундый бер байрам итеп алгайдык. Беренче тапкыр шулай теге тулганса йылыштык инде. Шуның артабан 50 елга йылыштык. Анда тагылык бер-бергә кызыкканып карайбыз инде. Хәзер 75 еллыкка инде. Әлбәттә мен ассоциацияна ышанамын. Олар түнде исәмләнеп тотынгандар, менә бүгенге көндә хәзер тиз генә йылып алырга, Рәүфә һәм менә Борис Гузаировка бик рәхмәтлемен. Теге нисек әйтергә, ул шул хәтле җаваплылыкты бүгенге шундый теге мәшәкатьле вакытта бит. Кайсак бит инде шул алып укып сыгырга ла вакыт кирәк була. Улар шундый җаваплылыкты алып эшләйләр һәм 75 еллыкта ла дәррәү килербез барыбыз дип уйлайбыз инде. Без классташлар белән түзмә йөрибез инде. Тагыла күрешербез дип. Гомумән бездә бит инде менә олы апай агайларыбыз интернатташтар гомер буе адаты бери. Ягъни менә ошо телевидениегә килеп ингәндә, мәсәлән, без Тамыр студия асылгас, без Лызамат Нәшкә сакырды. Ул да интернат мәктәптә укыган. Ул вакытта Фәнил Шәмсиевич Кудакаев та директор телевидения. Һәм безнең генераль директорыбыз Килин Салават Амирханович та интернатта тамлаган. Бына улар да ошо безнең телевидениелар шундый мөхит тудырды. Улар җитәкче булып эшләгән вакытта нинди матур безнең телевизион тапшырулар барлыкка килде башкорт телендә. Яңа Башкортстан юлдаш телевидение барлыкка килде. Димәк, улар үзләре алган тәрбияне, үзләре булдырган, үзләре яшәгән мөхитте безнең телевидениеларда булдыра алдылар. Интернаттагы шундый матур атмосфераны шунда күтәрергә теләнәрләр. Хезмәттәшлек итү, иҗади эшләү, халыкка хезмәт итү, үзеңдә сапта зыялы һәм кирәкле кеше итеп тою. Анан әйтәләр менә мин эшкәкнегә безнең эшләгәндә интернатскийлар алар хатылмау карьеристлар түгел интернатскийлар. Бер вакытта карьератынан кумайлар. Кешене эшенә карап баһалайлар. Шуның кешене менә психологтар алар. Сабыр итә беләләр. Берәү күтәрелеп бәрелеп яки үзен күрәтергә тырышып йөри икән, ул сабыр итеп аны карап утыра. Мин без өйрәтелгәнбез шулай. Без алай итеп теге бигрәк шарран яррак йөргән кешегә ышанып та бармайбыз. Гамәлдә бул башкорттың истәлеге. Менә үзе безнең шундый нибез калган, асылыбызны хаклап калган. Мәңгелек кадерле төшенсәләрдә безгә интернат һеңдергән. Чөнки һәр вакытта нинди генә хугыш вакытында ла, тынычлык вакытында ла кешегә менә изгелек, бер-береңә тогры булу, ярдәм итү. Менә ошо төшенсәләр улар мәңгелек. Һәр кем буга ярдәм итү дигәндә, мин хәтерләйм, теге күп гаиләләр үткәстен киемдәр дә әйтми торган. Мин бер ергә барып булдым һәм бер-беребезнең киемебезне кызлар белән алмашып, 24 кыз бер комнатада яшәй торган, алмашып кемгә ярый, шуны алмашып бер-беренә ярдәм итә торган. Матур итеп киендереп сыгарып җибәрәбез күмәкләшеп. Тугандар һымак. Алдан алып бер икмәк, уны бүлеп бирәм бүтән эшләй бит инде. Para
yollarım, ağındım məktəbim, şuğala ağlayırdarım, ağındım məktəbim, şuğala ağlayırdarım. 22 ноябрда Конгресс холл бинаһында үтергә дип һөйләшелгән, каралган, сәгать 2-лә башларга дип уйлайбыз инде, 2-лә башларга дип. Олы кунаклар бу сакырылсак, анан мәктәп менән бергә инде алар үзләренең кунакларын сакыра, укытучыларды, ветерандарды, безнең укытучыларды сакырасаклар. Без инде ассоциация менән сыгарылыш укучыларын сакырасакбыз. Чөнки анда урындар да инде бик күп түгел. Шуга һәрбер сыгарылышка бүлеп бирелсәк билетлар. Ну шулай да ул бинала күп кенә ниләр бар, залдар бар. Кемдер истәр, кемдер. Шул залдарда телетрансляция алып барыласак, Тура эфир. Тура эфир. Курултай вакытында. Күңел акыл уйландырган. Ултыру урыннарын эшләясәкләр, кем утырып, кем басып караясак, анда икенче яктан фойе дигән урындар ла күп. Менә әйдәк Башкортстан гараена караганда, анда фойелар уңайлырак. Бер-берең менән әңгәмәләшеп, дус-ишләрең менән күрешеп, классташларың менән күрешеп, сәй исеп, фотоларга төшеп, Бейешеп, ак кирәк, күк кирәк уйнап, яшелмәк уйнап. Безнең сыгарылыш интернет менән бергә картая. Интернетка 75, бергә 55. 64 елда сыгарылыш. Рәсмилештең дәвамлы буласак бит. Адактан дәвамын уйлайбыз инде үткәрергә. Неге ресторанга сакырып, сыгарылыш укучыларын анда кемдер теләй, барыһын да сакырабыз. Шуңа алданрак заявкалар бирһәләр, кемдер теләй килергә. Урындар еткеребез дип уйлайбыз инде. Залда буласа укытучылар, ветерандар и Борис Михайлович әйтмешләй, ну һәрбер класска азрак билет өләшәбез. Калгандар инде башка залдарда, анда залдар күп, экраннан карап утырабыз, һөйләшәбез, аралашабыз, бер-бер белән фотога төшәбез, исемләп күрешәбез, кысаклашабыз, куанышабыз, танышабыз, кем белән таныш түгел. Күз яшьләре аша булган шатлык байрамы, бәхет байрамы бу очрашуы. Еллары. Үдемендең классташтарыма, сыгарылыш укучыларына карайым да, ысынлап та бер-иһле тормыш юлында югалып калманы. Улар арасында вице-премьерлар да бар, улар арасында фән докторлары да бар, улар арасында журналистлар, язучылар, нинди һөнәр ияләре бар, бөтәһе лайыклы үз тормышы менән яшәй. Әлбәттә, интернет елдары бала сагымдың мәртәбәле, йөкмәткеле елдары дип хәтерләйм. Беренчедән интернет кеше белән аралашырга, коллективта яшәргә өйрәтә. 24 кыз бер комнатада яшәгән, 30 бала бер класста, көне-төне бергә. Хәйрия фондында эшләвем, бәлким шуңа ла булгандыр, чөнки бер-бердәге ярдәм итеп эшләнек. Безнең укытучылар, безнең тәрбиячеләр безне нисек итеп матур киенергә, үзеңдә нисек карарга өйрәтә торган. Мин һәр вакыт хокланып тора, карай торганым, безнең укытучыларга Алма Сальман, Дамира Зайнуллар карай торган. Нинди матур апайдар дип карап йөри торганым. Интернатым, парканатым яшәһен мәңге. Амин. Амин. Кеше кадәр белергә өйрәнү. Ул зур эш сынапта. Безнең бер классыбызда нисә кеше бар, мәктәптә нисә кеше бар, безне шулар өчен шатланырга өйрәттеләр адактан. Кемдер үсеп китә икән, я ярсы булып, я министр булып, я профессор булып, без аның уңышына куанабыз. Менә куанабыз, үзебез ниткән күк, шуга ирешкән күк, шул нигә уңышка. Анан бөтә кешеләр башкалала яки Өфөлә яки Мәскәүдә яшәп бетә алмай. Кайсы районнарга ниләргә барһаң, кемнәр йөри торгаң матур карашлы, кеше белән ипле һөйләшә белә торган интернатскидар. Алар шундай яхшы укытучылар, яхшы врачлар, яхшы хуҗалык китәкчеләре. Алар бер-берен таныган күк, апай интернетта укыманыгын дип һорау бирәләр. Күрәһең, менә безнең кешегә мөнәсәбәттә бер-беренә һөйләшүдә ана шул интернеттың бер тәрбияһе бар. Интернеттан мин уңдым. Ул безнең үзебезнең гаиләбез уңды. Бу мәктәп ул
кешеләрне бер-берен кадерләп яшәргә өйрәткән урын дип исәпләйм инде мин аны. Чөнки ондай мәктәптәр юктыр дип уйлыйм. Чөнки менә безне нисәмә еллар үтәле, укучылар һәрбер осрашуларынан, һәрбер үзләренең тантаналарынан, әле булһа туган көндәреннән калдырмаенча сакыралар. Менә андай хөрмәт кемгә эләгәл ул? Һез безнең җирдәге фәрештә. Без сездән уңдык. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Гимназия, өмет төягеһин. Гимназия бәхет ишеге. Гимназия дуслык, бирлек рухы. Гимназия белем бишеге.